Незарман, неде сюжетларды эшләүсең ошый күбрәк менә. Проблемный материаллар. Шушы юнәлештә эшлим, проблемный материаллар. Конфликт булган, юлган төрле якны күрсәтеп. Күбрәк шундай әйберләр. Проблеманы хәл иткәч сиңа рәхмәт дип шалтыратучылар бармы әллә? Бар Аллага шөкер, рәхмәт дип шалтырат. Соңгы да бер кем шалтыратты рәхмәт дип? Соңгы тапкыр без хәтерләйм Койса районга барып, анда күпер мәсьәләсен хәл иткән идек. Нидә күгәрчендә? Хәтерләйм Койса авылга, менә шуны шалтыраттылар. Рәхмәтләр әйтеп, күпер мәсьәләсе хәл ителде. Ниһаять безнең авылда хәрәкәт башланды, күперне ясадылар дип менә. Була инде теге, әгәр дә эшләп барып төшереп кайтсак, эшнең нәтиҗәсе булса, менә булса. Проблемалар гел төшереп җирсең, кыйныбыз без син дигәннәр юкмы? Бетерәсең син мине авыл советы шулай төшердең, председательне төшердең. Кыйныбыз без сине малай дип әйткәннәр юкмы? Хәзер барыбер теге 90-нчы еллар заманы түгел бит инде, но шулай да кайбер районнарда конфликтка туры килгән чаклар булды. Кайсы районнарда бер мисал сөйләле безгә. Мисал, бер Теләче районында шундай хәл булган иде без. Ничә елларда? Бер 2008 елда, 2010 еллар тирәсе булган. Әйе. Анда без бер мәктәпне төшерергә дип айткачыннан, анда җирле мәгариф идарәсе Шалтыраттымы? Конфликт чыгып, шалтыратмадылар инде безне. Безгә әйттеләр, материалларыгызны бирегез, дип мәсьәлә районына чыкмыз. Аннары ничек булды хәл, ничек хәл ителде? Кайсы районда дигән әлсеңме? Теләче районы. Әйе, ничек хәл ителде? Чыкмадыгызмы районнан? Чыктык инде, Казанга шалтыратып, мәсьәләне хәл иттек тә, исән Аллага шөкер, кайтып киттек. Бу материал Казанга кемгә шалтыраттыгыз? Кем сезне? җитәкчелеккә. Җитәкчелек юлына ачты инде, әби. Ага. Кара син өйләнгәнме ул малай? Мен ирекле кеше. Чик син өйләнмисең, сиңа ничә яшь? Бер 20 яшь тулдымы инде? 20 да инде 30 тулды дип әйтик, 30. Ник ирекле кешесен, ник өйләнмисең син малай? Нәрсә көтәсең син? Әйт әле. Менә шундый матур кызлар бар. Хикмәт матурлыктан түгел, хикмәт хисләр булырга тиеш, акыллылык булырга тиеш. Менә хисләр булган чиракта. Алда берсе азап. Качан туең була? Качан чакырасың? Кайчан? Бөтен белә, бәлки бер 2 елдан булырмы, күз күрергән.